Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Бүгенге дәрестән без ябык орлыклы, чәчәкле үсемлекләр бүлеген өйрәнә башлыйбыз. Исегезгә төшерегез. Үсемлекләрнең табигатьтә һәм кеше тормышында әһәмияте нидә? Әлбәттә, беренчедән аларның барлык тере организмнарның сулавын тәэмин итүче кислород бүлеп чыгаруында. Икенчедән, үсемлекләр терек булмаган табигатьнең неорганик матдәләреннән органик матдәләр синтезларга сәләтле. Һәм инде өченчедән, культуралы, декоратив һәм техник үсемлекләрнең дә роле гаять зур. Без үсемлекләрнең зур бер бүлеге, чәчәкле үсемлекләр бүлеген өйрәнә башлыйбыз. Анда үсемлекләрнең 250 меңгә якын төре исәпләнә. Бу җир йөзендә киң таралган үсемлекләр. Мәсәлән, алмагач, шия, имән, энҗе чәчәк, үги ана яфрагы һәм башка үсемлекләрне барыгыз да белә. Чәчәкләр, үсегез чәчәкләр, дәрт биреп безнең шат күңелгә. Сезгә бу шатлыклар, рәхәтләр бит җиңеп алынган гомергә дип язган герой шагыйрь Муса Җәлил. Чәчәкләргә сокланмаган, аларның матурлыгына исе, хушы китмәгән кеше юктыр. Ә сез чәчәкләргә карап, ниләр хакында уйлыйсыз? Ни өчен чәчәкле үсемлекләрне ябык орлыклы дип атыйлар? Чәчәк ул орлыктан үрчү органы. Чәчәктән серкәләнү һәм аталану нәтиҗәсендә җимешләр, җимешләр эчендә орлыклар формалаша. Димәк, орлыкларны җимешләр саклап, каплап тора. Әйдәгез, ябык орлыклы үсемлекләрнең төп билгеләре белән танышыйк. Ябык орлыклы үсемлекләрнең 250 мең төре бар. Аларның органнары үсеш алган, мәсәлән, тамыр, сабак, яфрак, чәчәк. Чәчәкләре бар, шуңа да аларны чәчәкле үсемлекләр дип тә атыйлар. Җимешләре бар, җимеш чәчәктән аталану һәм серкәләнү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Күп төрле экологик шартларга әйбәт яраклашканнар. Серкәләнү җил ярдәмендә, бөҗәкләр, кошлар яки башка хайваннар катнашында башкарыла. Төрле яшәү шартларына ия үләннәр, куаклар, агачлар. Чәчәкле үсемлекләрне 1 еллык, 2 еллык һәм күп еллыкларга бүләләр. 1 еллык үсемлекләрнең яшәү циклы, ягъни орлыктан шытып чыгу, үсү, үсеш алу, чәчәк ату, җимеш һәм орлыклар бирү күренешләре җыелмасы бер вегетацион период эченә сыя. Бу мәк, кукуруз, кыяр, җитен, кычыткан һәм башка үсемлекләр. Бу үсемлекләрнең орлыгы гадәттә яз көне шытып чыга. Үсемлек бик тиз үсеп җитә, чәчәк ата, җимеш һәм орлыклар бирә, шуннан соң кырый. 2 еллык үсемлекләрнең яшәү циклы 12 айдан 24 айга кадәр дәвам итә. Кишер, кәбестә, чөгендер, шалкан, кәнәфер кебек үсемлекләр 2 еллык дип атала. Беренче елда алар вегетатив органнарын үстерә, тамыр һәм сабакларында туклыклы матдәләр туплый. Икенче елда генератив органнары формалаша. Алар чәчәк ата, җимеш һәм орлыклары өлгерә, шуннан соң алар кырый. Яшәү циклы 2 елдан артык вакытны алган үсемлекләрне күп еллык диләр. Мәсәлән, ромашка, энҗе чәчәк, имән, карлыган, сирень күп еллыклар. Әлеге үсемлекләр беренче елларда чәчәк атмый. Чәчәкләре орлыктан шытып чыкканнан соң 5 һәм хәтта 10 елдан соң гына формалаша.